Oyun Fest Республика традицион уеннар фестивале Müslimге да килеп җитте. Актаныш районының Агыйдел дәүләт җыр һәм бию ансамбле Müslimләрне Курай паркына җыйды. Мәдәният министрлыгының Уен Fest проекты буенча без менә дәүләт ансамбльләре, дәүләт учреждениеларын төрле районнарга гастрольләргә чыгарып җибәрде. Бу инде безнең сентябрь буена барачак. Менә без беренче Müslim районыннан башладык. Актанышлылар татар халык җырларын башкардылар, төрле милләт биюләрен тәкъдим иттеләр. Балалар белән дә уеннар оештырылды. Кыю һәм актив булганнарга бүләкләр дә эләкте. Бу ел инде республикабызда 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге ел кысаларында безнең үзебезнең районда да бик матур чаралар үтә. Һәм менә шушы чараны да без инде шушы ел кысаларында үткәрәбез. Безнең халыкларыбызның милли уеннарын, гореф-гадәтләрен сакларга, мәдәниятен саклауга менә шушындый чараларның булуы безгә инде балаларыбызны шушы һәр яклап тәрбияләүгә, үзебезнең халкыбызның республикабызның мирасын саклауга, гореф-гадәтләрен сакларга үз өлешен кертә. Агыйдел ансамбле составында Müslim кызы да бар. Инзилә Мадышина әлеге ансамбльдә беренче елын эшли. Мин үзем Müslim районыннан булуым белән бик горурланам. Һәм инде шушындай менә Уен Фест дигән чаралар оештыру, ул инде үзебезнең милли гореф-гадәтләребезне янәдән яңарту. Һәм инде менә үзебезнең районга артист буларак кайтып, үземнең райондашларым алдында чыгыш ясау минем өчен бик зур үсеш. Һәм инде мин үзебезнең коллектив алдында да үземнең районым өчен бик горурланам. Моның төп максаты безнең үзебезнең халык милли халык бизәкләрен тагы да балаларга һәм халкыбызга җиткерү һәм аның инде матур җырлары белән таныштырып, үзебезнең халыкчан һәм үзебезнең артистларыбыз белән таныштыру. Бу проект бик нык уңышлы дип саныйм. Менә балаларның кызыксынуын күрәбез менә бүген инде. Мондай очрашлар ешрак булсын иде һәм үзебезнең балаларыбыз да үзебезнең милли халык җырларын онытмыйча дәвам итсәләр иде. Тамашачылар да активлык күрсәтте. Читтән генә күзәтеп калмыйча җырладылар да, биеделәр дә. Туган тел җырын тамашачылар ансамбль белән бергә башкарды. Тәмле бер күп булмый, кызганыч милливлеккә нигезләнгән әлеге чарада бик тиз төгәлләнде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Müslim телевидениесе.